тирмәлә яшәй. Ниндәй матур тирмәкәй. Мин унда яшәрмен. Бак, кем яшәй бу тирмәкәйдә? Мин кырсызканны, ашин кем? Мин әрмәнде, индер мине, бак. Әйдә, ин. Min әрмәнде. Ашин кем? Мин югарык куян. Мине тимәгә индерәләй. Әйдә, ин. Хәерле кич достарым. Сәлимәне, Мұратымды, Айзелді күрмәдегезме ул? Мин көлгәннән куркам. Мин куркмайм. Ася апай, без бында. Һез бындамыни? Нимә эшләйһегез монда? Без уйнайбыз монда. Ким төлкеме? Мин төлкө? Юк, ин төлкеде. Тимәне без йомыры бетәһен. Әйдә төлкө инде белән тирбәлә яшә. Юк инде, мин өйсенә кирип тормайм. Я ватып куйырмын, мин бит зур. Килегез әле бында бер сөйләйм хәзер. Һез беләһегезме, достарым? Күп кенә төрки халыктар, казактар, калмыктар, хатта башкортлар да улар тирмәсендә яшәгәннәр. Тирмә тиеп, киевдән яһалган өйдә йөртәләр. Мин тирмәсендә сәйскәнем бар. Шулаймыни? Минең юк. Нисек инде ул юк? Әйдәгез улай булгас, мин һезне ысын башкорт тирмәһенә кунакка алып барам. Киттекме? Әйе. Һаумыһыгыз? Һаумыһыгыз балалар. Әйдәгез үтегез. Башкортлар менә элек-электән ярым күсмә тормыш алып баргандар. Кыш көне улар кышлаударда яшәгәннәр өйләрдә. Яйын ошында тирмәләр курып яйләгәннәр. Тирмә ошылай тыш яктан да киев менән капланган, идәнгә лә киев түшәлгән. Бу тирмә ошы шаршау ярдәмендә ике өлешкә бүленгән. Менә безнең эленге торган урыныбыз Илдар ягы. Бу инде кунак як булгас, күрәк дурырак урын алып торган. Монда кунак ашагандар, шу урында ашагандар, ошо урында йоклагандар. Шаршаудың теге ягы инде хатын-кызлар ягы. Унда инде хавут-хаба һәм балалар бүлмәһе булып торган. Хатын-кызлар кул эшләре белән шөгыльләнгәннәр. Бу ысын укмы, агай? Әйе, Мұратым, бұл ысын ук. Тутып карарга яраймы? Монда музей экспонаттарын тотып карарга ярамай. Бәләкәстәр, карагыз әле бында ниндәй матур сагу балас күрәһегезме? Бул балас ниндәй ептән һугылган икән? Бұл балас йөндән һугылган, әмма моныһы инде етендән һугылган баластар. Ул бидәктәр күбрәк сагыл, якты төстәр менән биделгән, инде бидәктәр күбрәк геометрик фигуралар яки сәскәләр менән биделер булган. Бuna ир аттар ошолай киенгәннәр. Оларның баштарында бүрек, бұл инде елән, һәм бұл кайыш инде камәр дип атала. Һәм аяктарында ошондай күндән тегелгән итектәр булган. Карагыз әле балалар, ысын ияр. Мин ияргә утырганым бар. Хыба йөргәндә. Балинем. Бұл септә була. Моны атка каплагандар, атты япкандар ошо септә менән. Бұл юкәнән үреп эшләнгән. Бына монда инде
тирмәнең иң түрендә ушулай иттереп хандык ултырган. Хандыкта әйберләрне саклагандар һәм хандыктың өстенә матур иттереп юрган мендәрләрне өйеп куйгандар. Был инде хужабикәнең байлыгын күрһәтеп торган әйбер булып торган. Бuna бұл хандық бик бай кешенең хандыгы булгандыр инде. Мендәрләре, юргандары бигрәк күп шулаймы? Морадым, ханагыдан нисә юрган бар? 1, 2, 3, 4 юрган һәм нисә мендәр? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 мендәр. Бик бай хуҗаларымы? Бұл инде мына хатын-кызлар ягына без килеп сыктык. Хатын-кызлар мына шулай киенгәндәр, шулай яулык ягына биргәндәр. Ушы бидәүс түшелдерек дип аталган. Яки уны кайбер урыннарда хакал дип тә йөртәләр. Тәңкәләр менән, таштар менән биделгән. Һәм бұл инде хатын кешенең байлыгын күрһәтеп торган бидәүс булып торган. Бұл бидәүсләр 17 килограммга тиклем йеткән авырлыгы. Нисә шулай авыр хакалды киеп йөрүләр икән хатын-кызлар? Ошондай бидәүсләр хатын-кыздың буйһынын тура тотырга ярдәм иткән. Авыр булһа ла хатын-кызлар ошо бидәүсләр тагып йөргәндәр. Балалар, беләһегезме, был ниндәй уен коралы? Курай. Бұл курай. Әйе, дөрес, балалар. Мына безнең ата-бабалар элек-электән ошондай үлән курайдарда уйнап йөргәндәр. Үлән курайынан элек курайдар эшләп уйнагандар. Илдар ага, уйнай беләһеңме? Афарин. Ой, бында бәпіс ятамы? Әйе, бuna карагыз, бұл бишек сәңгелдәк. Хатын-кызлар ягында бурын-бурындан бuna шундай сәңгелдәк эленеп куелган булган, күрәһегезме? Нишләп бында ике сәңгелдәк? Бұл инде вакытлысы сәңгелдәк. Әгәр дә балалар урманда туһа, ошондай вакытлысы сәңгелдәктәр эшләп, шунда халыр булгандар. Абыл мимикей. Бұл кул тирмәне була. Ошо тирмәндәрдән бойдайды үткәреп, талкан эшләгәндәр. Башкорт халкының милли ашларының береһе. Һеҙҙең талҡан бутҡа ашағанығыҙ бармы һуң? Юк. Нисек ул юҡ ти? Мин һеҙгә үҙем бешереп ашатырмын улай булғас, яраймы? Бұл һелкеүес. Ошо һелкеүес ярдәмендә бойдайды сығарып таҙарткандар. Бұл инде киле. Бында инде бүтән бойдайды, башка нәмәләрне киндерде, бүтән үләндәрде ошонда халык түйгәндәр. Бына уның эргәһендә шулай ук батмандар, бына был кымыз тәпәне, ошо тәпән менән кымыз биргәндәр һәм ошо ижаудар ярдәмендә ул кымызды алып эскәндәр. Өстәлдең иң түрендә самавыр ултыра. Безнең ата-бабалар самавырлардан сәй эсергә яраткандар. Бер ултырганда бернисә самавырды йыккансы эскәндәр. Ә был еп самауырмы? Әйе, был ел самавыр. Уның эргәһендә үләндәр ята, был мәтрүшкә, ә был инде хары мәтрүшкә. Һәм шулай ук башка бик күп төрле үләндәрне безнең ата-бабалар йыеп, улардан шулай сәй кайнатып эсер булгандар. Бына был инде май бешә торган бешкәк. Ошо бешкәктә май эшләгәндәр. Һәм уның эргәһендә инде биҙрә, батман һәм башка бик күп төрле һавыт-һабылар безнең монда куелган. Шунан, дуҫтарым, һеҙгә ҡунаҡта оҡшанымы? Мин хатта тирмәлә йәшәр инем. Миңә сәңгелдәк оҡшаны. Миңә абызый оҡшаны. Йә, әйҙәгеҙ, улай булғас, ойонда дауам итәйек. Әйҙә! Һау булығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Көтөгөҙ мине.